Müslümanlar için uzunçelikli bulgan 4 ayının birisine Muharrem ayına kirdik. İsәнмесез, эфирда яңгыр чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Бәйрәмнәр мүбәрәк булсын. Торак коммуналь хезмәтләр өчен әҗәтләре 120 миллион сум. Жилкомсервис идарә итү компаниясе бурычлар белән көрәшә. Шәһәрдәге сәүдә үзәкләренең берсендә янгын чыкты, сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Biz her şerik soyan makulaturı jiyabız, şulay итеп табигатьне саклыйбыз. Кәгазьгә икенче тормыш бир акция кысаларында Чаллы мәктәп укучылары быел 19 мең төп агачны саклап калган. Biz bulanlarına oşatабыз пешен, сулы, кишер, бәрәңге, шүгендер турап бирәбез инде. Шәһәр эшмәкәре бүләк ясады. Чаллыда ешып килүче зоопаркта буланнар барлыкка килде. Чаллы ТВ легенда исеменә лаек булган телерадиокомпания. Татмедианың легендар брендлары бәйгесенә яңгак ясалды. Торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлар белән көрәш дәвам итә. Кичә кич белән Жилкомсервис идарә итү компаниясе хезмәткәрләре чираттагы рейдка чыкты. Шәһәрдәшләрнең су, газ, электр энергиясе өчен 120 миллион сум әҗәте җыелган. Коммуналчылар хәзер бурычларга карата терминатор дип йөртелүче җайланма куллана башлады. Ягъни ванна һәм бәдрәфкә су шикләнә. Хәзергә 111 фатирга шундый җайланма куелган. Нәтиҗәсе бар дип коммуналчылар рейдта хәбәрчебездә булып кайтты. Газ бистәсендә яшәүче Александр Динжак 4 бүлмәле фатирда яшый. Инде 8 ел буе аның торак коммуналь хезмәтләре өчен түләгәне юк. Бурычы 340 мең сумга җиткән. Фатирында ут та, суда, җылылык та юк. Үзенең фатир өчен түләргә теләмәвен Ират гаилә фаҗигасы белән аңлата. Минем кечкенә баламны законсыз рәвештә тартып алдылар. Ул миндә теркәлгән. Башта бу хәлгә ачыклык кертергә телим, аннары түләячәкмен. Александр Динжак кебек фатир өчен узак вакыт дәвамында түләмәүчеләр 100дән артык ди Жилкомсервис хезмәткәрләре. Аларның бурычы 100 мең сумнан да артып китә. Сөйләшү һәм үгетләүләр ярдәм итми башлагач, терминатор җайланмасына мөрәҗәгать итәләр. Сейчас уже мы этаж уже знаем, сколько в каком этаже. И смотрим. Бер кат өчен 3 метр һәм чардак өчен метр ярым. Канализациягә терминатор җайланмасы математик төгәллек белән куела. Терминаторны әҗәте зур булган кеше фатирына урнаштыралар. Коммуналчылар әйтүенчә, әлеге усулның нәтиҗәсе зур. Терминатор куллану бүген үзенең җимешләрен бирә. Безнең менә 111 квартира бүген уже бу заглушкалар куелган. Бүген 8 квартира хәзер инде түләделәр. Аларның түләүләре 500 меңнән артык. Терминатор кую төп максат түгел ди коммуналчылар. Иң мөһиме кешеләр бурычларын түләргә омтылсын. Есть практика. Бурычларны түләү графигын кабат төзү турында килешүләрне яңартабыз. Аңа офиста кул куела. Бурычлы кешеләрне сишәмбе һәм җомга көннәрендә кабул итәбез. Һәр кемне тыңларга, безгә дә, әҗәтле кешегә дә файдалы булган чаралар күргә әзербез. Мәсьәләне хәл итүнең тагын бер юлы бар. Ул әҗәте зур булган кешене азрак мәйданлы фатирга чыгару. Узакламый Александр Динжакка да 4 бүлмәле фатирын 1 бүлмәлегә алыштырырга туры киләчәк. Ләйсән Ханова, Гүзәл Хәйбуллина, яңалыклар. 11-нче мәхәлләдә урнашкан Одиссей кибете янында кичә янгын чыга. Әлеге кибеткә терәлеп үк макулатура һәм башка чимал кабул итү пункт урнашкан. Янгын нәкъ менә шушында барлыкка килә. Ут чыгу аркасында бер шәһәрдәшебезнең гомере үзелде. Тулырак хәбәрчебез материалында. Там дерево сгорелось. Смотри. Там провод, что ли, или что там? Янгын кичә кичке 7-нче яртыда була. 2-3 метр ераклыкта урнашкан киоск сатучысы төтен исен сизгәндә биредә инде халык җыелган була. Бу хакта ул үзенең хезмәттәшенә сөйләгән. Дверь открыл, дым пошел, дым идет, горит. Ишекне ачкач төтен чыкканын күргән, урамда кешеләр басып торган. Янгын сүндерүчеләрне чакырганнар, кешеләр ишек алдында куелган машиналарын алырга ашыккан. Әлеге бина металдан эшләнелгән була. Ул 11-нче бистәдә Одиссей сәүдә үзәгенә терәлеп урнашкан. Якындагы башка сәүдә нокталарына зыян килмәгән диярлек. Янгын сүндерүчеләр килгәндә бина ишекләре тыштан йозак белән бикле була. Әмма шуңа да карамастан бина эчендә кеше була. Янгын сүндерүчеләр аның янган гәүдәсен таба. Әлеге ут эчендә кемнең гомере өзелгәне ачыкланмаган, экспертизасыз җенесен дә ачыклау мөмкин түгел. Биредә эшләүче урам җыештыручы түбәдәге ярык аша бинага кереп булганлыгы турында сөйләде. Теләсә нинди үтеп баручы ут чыгарырга мөмкин иде ди ул.
Окошко было разбито здесь. Бирдә тәрәзә ватык иде, 4 айлап инде. Мин үзем фанер кисәге белән ямап куйган идем. Теләсә кем тәмәке төпчеге ташлап китергә мөмкин иде. Бу участок беркемгә дә кирәк түгел иде. Бирдә яшәүчеләрнең кайберләре вафат булган кеше җирле сукба иде, әмма бу әлегә исбатланмаган. Аның кем икәнлеген тикшерү комитетында ачыклыйлар. Янгын барлыгы 60 квадрат метр мәйданны биләгән. Күзәтчелек бүлеге инспекторлары китерелгән зыянны һәм янгынның сәбәпләрен ачыклый. Отрабатывается версия как... Электр җайланмаларын дөрес кулланмау, тәмәке тартканда сакчыл булмау кебек версиялар карала. Шулай ук максатчан рәвештә дә ут төртергә мөмкиннәр. Барлык вариантларны тикшерәбез. Бу атнада көн сайын шәһәрдә берәр янгын очрагы теркәлгән. Алар барысы да торак булмаган биналарда булган. Дүшәмбе һәм сишәмбе көнне янгын КАМАЗ һәм энергетик гараж комплексларында чыкты. Сәбәпләре янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү һәм электр приборларын дөрес кулланмау. Янгын сөндерүчеләр әлеге чорда җылыткыч җайланмалар белән аеруча сакчыл кулланырга чакыра. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Шәһәр полицейскийлары 9 айга йомгак ясады. Бүгенге очрашуда барлык хукук саклау структурасы җитәкчеләре катнашты. Хукук сакчыларының Казанда су спорты буенча дөнья чемпионатындагы хезмәтләре аеруча яхшы дәрәҗәдә оештырылды дип билгеләп үттеләр. Сәүдә үзәгендә куелган бомбаны табуларын да югары бәяләделәр. Эшчәнлекнең төрле юнәлешләрендә дә шәһәр полицейскийлары 100% нәтиҗәләргә ирешкән. Шулай да соңгырда җинаятьчелекнең үсүе күзәтелә. Отмечен рост тяжких. Үтерүләр максатчан рәвештә сәламәтлеккә зыян салу очраклары, фатир басулар ешайды. Дөрес, бу арту әллә никадәр зур да түгел, әмма һәр җинаять артында трагедия, күз яшьләре. Полиция хезмәткәрләре бу җинаятьләрне ачыклар өчен кулларыннан килгәнчә барысын да эшли. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсен Марат Мөхәммәдиев җитәкләячәк. Бүген аны рәсми рәвештә хастаханә коллективына тәкъдим иттеләр. Марат Мөхәммәдиев 2012 елдан бирле Чаллы онкология диспансеры баш табибы булып эшләде. Быел беренче тапкыр шәһәр советы депутаты итеп сайланды. БСМПда баш табиб булып эшләгән Илдар Хайруллин хәзер Казанда. Ул сентябрьдә сәламәтлек саклау министры карары белән республика онкология диспансеры баш табибы итеп билгеләнде. Бүген Россиядә тәмәке тартуга кагылышлы яңа кагыйдәләр гамәлгә керде. Алар махсус тарту урыннарына кагыла. Яңа кагыйдәләр нигезендә урамнардагы мәйданчыкларга элмә такта, күл савытлары куелган булырга, өстәвенә караңгы вакытта ул яктыртылырга тиеш. Яңа кагыйдәләр подъездларда тәмәке тарту урыны ясарга да рөхсәт итә. Ләкин моның өчен йортта яшәүчеләрнең ризалыгы кирәк. Мәйдан шулай ук күл савыты янгын сөндерү җайланмасы белән җиһазланган булырга тиеш. Иң мөһиме, ис фатирларга үтеп кермәсен өчен яхшы вентиляция җайланмасы булу шарт. Шәһәрдәшләр подъездларда тәмәке тартуны рөхсәт итәргә әзерме? Үзләреннән сорады. Тарталар, мине малайда тарта да, кай вакытта нетеп тәрәзәне ачып, тәрәзә төбендә генә тарта, булай, командировкада йөри ул, бедный. Улай өйгә тәмәке исе керәйин дә, подъездларда тартмасыннар. Тәмәке тарткан кешене җинем сөйми. Аракы эчкән тәмәке тарткан кеше минем ишемгә кеше түгел. Мин аларны кешегә шутламыйм. Подъездларда тартмасыннар, кирәкләре юк, тартмасыннар. С одной стороны, надо, конечно. Махсус урын подъездда ук булса әйбәт инде. Мин мәсәлән гомер буе тартам, берничек тә тәмәкене ташлый алмыйм. Чыгар идек тә ишекне ябып кына тартып керер идек. Без һәр ширек саен макулатура җыябыз, шулай итеп табигатьне саклыйбыз. Кәгазьгә икенче тормыш бир акция кысаларында Чаллы мәктәп укучылары быел 19 мең төп агачны саклап калган. Biz bulanlarına oşatağız pişen, sulu, kişir, berengi, şügündür, turap pireviz indi. Шәһәр эшмәкәре бүләк ясады. Чаллыда ешеп килүче зоопаркта буланнар барлыкка килде. Чаллы ТВ легенда исеменә лаек булган телерадиокомпания. Татмедианың легендар брендлары бәйгесенә йомгак ясалды. Только в октябре в бережных аптеках двойная выгода. Даем скидки, начисляем бонусы. Совершите покупку в аптеке, предъявите карту покупателя, получаете скидку и до 15% от стоимости товара в виде бонусов. Уточняйте все о бонусной программе и двойной выгоде в бережных аптеках и на сайте. Шубный базар из Пятигорска. Огромный выбор новых моделей по ценам производителей с 20 по 25 октября. ДК КАМАЗа. Я читаю журнал «Антенна Теле7», чтобы быть в курсе последних новостей и модных новинок. Всегда под рукой удобная телепрограмма. Вкусные рецепты и идеи для семейного отдыха. Хорошо, когда мы вместе. «Антенна Теле7» в продаже каждую среду.
Яңалықтар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Шоллы нинди булырга тиеш? Архитекторлар бу хакта шәһәр төзелеше советы утырышында фикер алышты. Шәһәр үзәге проекты аеруча кызу бәхәс уятты. Аны әзерләү белән Түбән Новгород белгечләре шөгыльләнә. Алар тәкъдим иткән соңгы вариант нигезендә 19-нчы микрорайонда җыяүле кичүе 100 балага исәпләнгән 3 балалар бакчасы барлыкка килергә тиеш. Сүз уңаеннан проектларның берсе дә кабул ителмәде. Фикер алышу киләсе утырышларда дәвам итәчәк. 100 килограмм кәгазь бер агач гомерен саклап кала. Шоллы укучылары быел 19 мең төп агачны саклаган. Кәгазьгә икенче тормыш дип аталган бәйгегә бүген йомгак ясалды. Конкурста иң актив катнашкан мәктәп коллективы белән хәбәрчебез дә очрашты. Страница 8081 у нас как раз такая тема идет. Охрана растений, так ведь? Итак, на сегодняшний день все вы принесли макулатуру. 34-нче мәктәпнең 3нче сыйныфында әйләнә тирә дәресе. Орманны, агачларны саклау темасы балаларга аеруча таныш. Чөнки бу укучылар ел сайын уздырылучы кәгазьгә икенче тормыш акциясында иң актив катнашучыларның берсе. Без төрле конкурсларда катнашабыз, беренче урыннар алабыз. Безгә кирәк 300 килограмм макулатура. Без һәр ширек саен макулатура җыябыз, шулай итеп табигатьне саклыйбыз. Макулатура җыюда бездә һәр класс катнаша, чөнки тирә-юньне чисталыкта тоту өчен һәр кешенең изге бурычы булырга тиеш. Әти-әниләр ярдәмендә бу кәгазьләрне балалар көндә җыялар. Кирәкмәгән китаплар, газета, журналлар, дәфтәрләр. Һәм дә инде иртә белән яки кичке якта алар инде тапшыралар. Инде балалар бик кызыгып җыялар инде. Ата-аналар да бик кызыксындылар мондай акцияларда. Бүген шәһәр балалар иҗат үзәгендә кәгазьгә икенче тормыш бәйгесенә йомгак ясалды. Чарада 2014-15 уку елында, шулай ук берничә еллар дәвамында кәгазь җыюда актив катнашкан аерым укучыларны, сыйныфларны, мәктәпләрне котладылар. Нәкъ менә без булган 34-нче мәктәп быел иң күп макулатура җыючы дип табылды. Алар 13 мең килограммга якын кәгазь тапшырган. Иң актив укучы 52-нче мәктәптән. Ул 10 килограмм макулатура җыйган. Сегодня это кипы ненужной бумаги, а завтра одноразовые салфетки, газеты, упаковочный материал. За 10 лет проведения акции «Бумаги. Второй жизнь» в городе Набережные Челны было собрано 10 ел эчендә 2000 тонна макулатура җыелган. Бу 20 мең агач дигән сүз. Бу макулатура белән алга таба нәрсә эшләргә соң? Без аны җыябыз, төрләргә аерабыз, пресслыйбыз һәм картон кәгазь комбинатын эшкәртер өчен уңайлап тапшырабыз. Ахырдан инде аннан нинди дә булса кулланма материал эшләнә. Әлеге акция шәһәр күләмендә 10-нчы ел уза. Шул вакыт эчендә 69 мәктәп катнашып, 1900 тонна макулатура җыеп тапшырылган. 10 ел буе актив катнашучылар арасында 38-23 мәктәпләр. Җиңүчеләргә оргтехника һәм дипломнар, татлы ризыклар тапшырылды. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, Яңалыклар. Тулпар от спорт мәктәбе каршында оешып килүче зоопаркта яңа хайваннар барлыкка килде. Бирегә шәһәр эшмәкәре 2 болан бүләк иткән. Зоопарк әле рәсми статус алмаган, һәм биредә 20 төргә якын хайван яши. Арыслан, бүре, төлкеләр, атлар, дөяләр шәһәрдәшләрнең дусларына әйләнергә өлгерде. Көн саен диярлек монда экскурсияләр оештырыла. Тулпар от спорт мәктәбенең яңа яшәүчеләрен хәбәрчебездә күреп кайтты. Карига 2, Кайга 4 яшь тимгелле буланнар төньякныкына караганда кечерәк. Беренче көннәрдә яңа җәнлекләр атлардан да, хезмәткәрләрдән дә курыккан. Хәзер барысын да үз иткәннәр. Атлар белән дә дуслашканнар. Мондый буланнар күбрәк Кавказ якларында очрый. Татарстан урманнарында алар сирәк. Тулпар ат спорт мәктәбендә буланнарга бөтенләй икенче төрле мөнәсәбәт кирәк диләр. Без бу буланнарны ашатабыз. Пешен, сулы, кишер, бәрәңге, шүгендер. Турап бирәбез инде әлбәттә. Чөнки алар атлар түгел, үзләре ашый алмыйлар. Һәрбер хайван үзенә яхшы мөнәсәбәтне ярата. Аларны сөйләшкәнне ярата. Начар итеп сөйләшсәң, алар сиңа да начар булалар, инде тибергә тырышалар. Күптән түгел генә зоопаркка Вьетнам дуңгызларын алып кайтканнар, алар кечкенә тукымлы башка үсмәячәкләр. Якын арада зоопаркка башка хайваннар кайтарырга планлаштырмыйлар. Иң элек уңайлыклар тудырыр өчен мәйданны киңәйтергә телиләр. Менә буланнар өчен йорт төзергә кирәк, башка хайваннар килергә тиеш. Страусов хотим заводить. Страусларны инде алып кайтырга дип тырышабыз үзебезчә. Менә безнең Миргородда Наилган Барович булган иде. Аңа да бик ошады.
Ат спорт мәктәбе территориясын якынча тагын 4 гектарга киңәйтергә исәплиләр. Әлегә проект әзерләнә. Барысы да әзер булгач, бирегә башка хайваннар һәм кошлар кайтарырга телиләр. Гүзәл Шигапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Тхэквондо географиясын кеңәйтә. Соңгы елларда бу спорт төренә кызыксыну күпкә артты. Бу чолы спортчыларның соңгы халыкара стартларда уңышлы чыгыш ясаулары белән бәйле. Мондый талпынышны яшьләргә Лондонда узган Олимпиадада бронза медаль алган Алексей Денисенко бирде. Шуннан соң тхэквондо белән шөгыльләнергә теләүчеләр саны артты. Булачак чемпионнар тренировкасында безнең яңалыклар иҗат төркемендә булып кайтты. Безнең тхэквондо мәктәбенең халыкара аренада зур уңышларга ирешүен Чаллыда спортны күзәтеп баручылар яхшы белә. Татарстан җыелма командасы нәтиҗәләрен тагы да үстерү максатыннан Үзбәкстаннан 2 тренер чакырылган иде. Хәзер алар өлкән спортсменнардан тыш үсеп килүче буын тхэквондочыларына да дәресләр бирә. Татарстан тхэквондо федерациясе президенты чакыруы буенча контракт буенча эшлибез. Беренче тапкыр килгәннәргә иң элек техник базага өйрәтәбез. Әгәр дә барысы да уңышлы икән, аннары алар үзләре дә шөгыльләнә ала. С детьми ведь все равно больше интерес. Өлкәннәргә караганда кичкенәләр белән эшләү кызыклырак. Олораклар күбесен белә. Тренировкада алар белән җайлырак. Ә балалар белән күбрәк аңлату эшләре алып барырга, психологик яктан әзерләргә кирәк. Чит төбәктән килгән тренерларның максаты яшь спорт төрен мөмкин булганча балалар белән эшләүдә күрсәтү. Төп максат яшь буынны спорт залларына күбрәк җәлеп итү. Набор бара, балалар с удовольствием бирәләр. Дөресен әйткәндә, Үзбәкстанның школасы бик көчле санала инде. Безнең ближний зарубежлар арасында иң беренче безнең тхэквондо анда развиваться итә башлады. Шуның өчен, думаю, үзләренең алар бөтен булган көчләрен куерлар. Чаллыда хәзер Олимпия тхэквондосы секцияларында 4 мәктәптә шөгыльләнергә мөмкин. Сидоровкада 9-нчы, Гыстагы 5-нче, шулай 32-нче, 5-нче мәктәпләр. Булачак 130 тхэквондо стасына үз ишекләрен ачты. Илсия Валиуллина, Константин Величко, яңалыклар. Беренче тапкыр катнаштылар һәм җиңү яуладылар. Чаллы Динамо волейболчылары Татарстан суперкубогы өчен ярышта уңышлы чыгыш ясады. Алар Казан, Әлмәт, Россия командасы резервларын җиңеп, югары балларга иреште. 3-1 с трудом выиграли у нефтяника. Нефтяникларны җиңүе авыррак булды, чөнки алар 3нче елын уйнады. Һәм алар өчен ул бик мөһим иде. Соңгы уен Зенитлар командасы белән булды. 3-2 белән без җиңдек. Супер чемпионнар булдык. Суперкубок булгач, супер чемпионнар. Хәзер Чаллы волейбол төркеме бер айдан соң булачак Россия чемпионатына әзерләнә. Команда составына Төмән, Тверь, Махачкала һәм Мәскәү клубларында уйнаган берничә кеше килде. Чаллыларның инде беренче лигада 3 тапкыр чемпион булганнары бар. Шуңа күрә безнең максат беренче урыннан төшмәскә дип белдерде команда җитәкчесе. Һәм ахырда күңелле хәбәр. Безнең телеканалыбыз Чаллы ТВ легендар телерадиокомпания исеменә лаек. Казанда Татмедианың легендар брендлары исемле бәйгегә йомы ясалды. Котлау Татмедиа ачык акционерлар җәмгыятенең туган көне уңаеннан оештырылды. Бәйге марта башланып киткән иде. Шартлары нигезендә газета, журнал, электрон басмалар, телерадиокомпанияләр үзләренең масса күләм мәгълүмат чарасы тарихын кызыклы һәм мавыктыргыч итеп тәкъдим итәргә тиеш булды. Конкурста барлыгы 44 шәһәр һәм район газетасы, 12 журнал, 9 телерадиокомпания, 7 мультимедиа редакциясе катнашты. Казанда беренче тапкыр уздырылучы Татмедианың легендар брендлары бәйгесенә барлык район, шәһәр газета журналлары һәм телекомпаниялары җыелды. Нәкъ менә агентлыкның тамашачыларга һәм укучыларга редакцияләрнең оештырылу тарихын, уңышлары, авыр сынауларын үтүләрен күрсәтәсе килде. Моның өчен һәр телерадиокомпания канал тарихын күрсәтә торган кыска метражлы видеоролик әзерләде. Но самое уникальное и самое сложное из всего этого видеоматериала. Безнең эшне күрсәтә торган видеоматериалда иң уникаль һәм иң катлаулы эш 2 секундлык кадрларны җыю булды. Шәһәрдәшләр өчен үзебез әзерләгән мөһим проектларны тәкъдим иттек һәм без моны уңышлы башкарып чыктык. Бәйге җиңүчеләрен билгеләгәндә халыкның тавыш бирүе һәм белгечләр фикере исәпкә алынды. Нәтиҗәдә легендар газета номинациясендә Орча хәбәрләре җиңүче дип табылды. Легендар журналга Мәгариф, иң яхшы мультимедиа редакциясе исеменә Казанские ведомости һәм Түбән Каманың НТР телекомпаниясе лаек булды. Ә телекомпаниялар арасында легенда исемен безнең Чаллы ТВ каналы алды. Есть другие региональные телекомпании, которые тоже достойно были представлены. Бәйгедә үзләрен яхшы тәкъдим итүче башка телевидениеләр дә бар иде. Чаллы ТВ өчен бу бик мөһим дип уйлыйм, чөнки бик катлаулы этап үтә. Бу яңа юлга ачыш. Күңел радиостанциясе инде регионнарда сөйли. Бу җиңүдә Чаллыда яшәүче һәркемнең өлеше бар.
23 ел дәвамында безнең компания һәр тамашачы фикерен тыңлап, шәһәр һәм республика вакыйгаларын яктыртып бара. Легендар бренд исеменә лаек булу алга таба этәреш һәм иҗади мөмкинлекләргә юл ача. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, Яңалыклар. Хөрмәтле шәһәрдәшләребез, әлеге җиңүдә сезнең дә өлешегез бар. Редакция исеменнән сезгә рәхмәтебезне җиткерәбез. Татмедиа Ачык акционерлык җәмгыяте Татарстан телекомпанияләре арасында легенда исеменә лаек булу безнең өчен зур дәрәҗә һәм шул ук вакытта ул безгә зур җаваплылык та өсти. Эфир башында мин Мөхәррәм аена кирдек дип әйтеп киткән идем. Бүген мөселман календаре буенча яңа ел. Редакция исеменнән барлык мөселманнарны яңа ел белән котлыйм. Исән-имин булыгыз. Эфирда Рузил Мингалимов булды. Сез яңалыклар чыгарышкырадыгыз.